Минем әти әниләремнең карточкалар күтәреп җирмим, кәкрерәк борынлыялар, аларның бөтенесенең көдрә чәч, мин аларны әле Hind кешеләре микән дим. Бәлки алар җыелган кешеләрдер. Ә менә Зөфәр дигән малайның менә ул мәчеттә җыри. Алар инем, алар Азербайҗан шикелле. Мин воспитатәне беләм, Фирдәвес Хәйруллинаның нәселе бу. Алар менә бездән 2 йорт аркылы гына тордылар. Фирдәвесләр, алар 59-60 елны китте микән. Аның әтисе ниндидер кара, Хабибулла инде ул. Әбиләре менә шундый түгәрәк воспитатә. Ул бәлки бик матур, яхшы тормышлылар. Алар күчкәнчек, мәчетләр юк, җомганы, тәравихны алар да иттеләр. Монда лили дидер инде, анда инде, авыз ачканда инде, шунда бөтен балалар уйнады. Бик тату уйнадык.